Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатаба койбыр темалар турында. Полилингваль мәктәп яңа статус белән шәһәр мэры Ноль Мәгъдиев төзелеш эшләренең барышын тикшерде. Махсус сервислы яңа территория Чаллыда мәрхүмнәрне яңа зиратка җирли башладылар. Тышканнар, тараканнар һәм стена тулы тишекләр, зәп бистәсендә яшәүчеләр яшәү шартлары белән канәгать түгел. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 84 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 14 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 5 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 16469 очрагы теркәлде. Шәһәр мэры Ноль Мәгъдиев адымнар проекты буенча сафка бастырылучы полилингваль мәктәп төзелеше белән танышты. Проект Республика дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев башлангычы белән 2019 елдан тормышка ашырыла. Татарстанда полилингваль мәктәпләр 6 шәһәрдә төзеләчәк. Алар Казанда, Әлмәттә, Түбән-Кама, Алабуга һәм Чаллыда сафка бастырыла. Яңа гимназия төзелеше ничегрәк бара һәм белем бирү йорты директоры кем икәнлеге турында тулырак халдагы материалыбызда. Чулман проспектында эшләр узган елның октябрь айында башланды. Хәзерге вакытта мәктәп бинасы 30%-ка әзер. Мәгариф учреждениесе 59-нчы гимназия статусын йөртәчәк. Бүген Ноль Мәгъдиев адымнар полилингваль мәктәбе директоры Азат Галиевны тәкъдим итте. Азат Галиев моңа кадәр 39-нчы мәктәп директоры булып эшләгән. Белгечлеге буенча ул тәрҗемәче һәм 5 телне белә. У нас такая практика. На стадии строительства, на стадии фундаментов мы уже назначаем директора. Для того, чтобы его рабочее место было здесь, вот сегодняшнего дня его рабочее место здесь, он, по сути, вместе со строителями строит один в один аналогичную такую же школу. Но она по оснащению будет немножко другая. Хәзерге вакытта бинаның 3нче катын төзиләр, 2нче атнага блокларның берсендә эчке эшләр башлана. Нибары 286 кеше эшли. Төзелеш эшләрен проект инициаторы Минтимер Шәймиев контрольдә тота. Объектның смета бәясе 1 миллиард 279 миллион сумны тәшкил итә. У нас на сегодняшний день идут работы по завершению монолитного каркаса, идут работы по кирпичной кладке наружу стен, приступили к работам по утеплению фасада. Видите, вот идет монтаж окон, кирпичная кладка, монтаж внутренних инженерных сетей. Идут также внутриплощадочные инженерные сети прокладываются. Полилингваль гимназияда дәресләр рус, татар һәм инглиз телләрендә алып барылачак. Шулай ук киләчәктә мәктәптә ял бүлмәләре һәм читтән килгән укучылар өчен бүлмәләр ясау планлаштырыла. Гимназия 1224 укучыга исәпләнгән. Здесь предполагается на первом этаже гардеробная, на втором этаже аналогичном в этом же корпусе будет отдельная комната отдыха для детей. Также в перспективе нами предусмотренный проектом расширения, а именно строительство, возможно, спального корпуса, так же как аналогично в городе Казани на улице Бондаренко школа. Все инженерные коммуникации для этого предусмотрены. Чаллы шәһәрендә быел 2 мәктәп һәм 3 яңа балалар бакчасы төзелә. Моңа бәйле рәвештә 500 педагог хезмәткәрләр эшкә кабул ителәчәк. Яңа полилингваль гимназия исә үз ишекләрен 2021 елның 1 сентябрендә ачачак. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Тышканнар, тараканнар, диварларда тишекләр, зәп бистәсендәге күп катлы йортларның берсендә яшәүчеләр шундый шартларда гомер кичерә. Ләкин моңа карамастан торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре өчен түләү күләме кимеми. Бирдә яшәүчеләр түләнгән акчаларның кая киткәнен белми. Урынга хәбәрчебез чыкты. Гляньте, кругом побоссаны, кругом царапины, кругом там... Вообще ужас, один ужас. Йортның торышы мактанырлык түгел. Шәһәрдәшләрнең сүзләренчә, бирдә 20 елдан артык ремонт эшләре башкарылмаган. Диварлардагы ярыклар фанера белән эшләнгән, буяулар күптән купкан. Моннан тыш мөмкин булганы барлык чыбык үткәргечләр йортта яшәүчеләрнең ишекләре өстендә эленеп тора. У нас здесь мыши, они бегают уже по дому у нас. На мусоропроводе частенько выходишь вечером, то это вообще по этажам. Клопы тоже были, но они есть сейчас, но не в всех этажах. В комнатах есть они. Тараканы, они уже нескончаемы, они везде. Кайчандыр тәртиптә тотылган урын хәзер сукбайлар йортына охшап калган. Идарәче компанияга мөрәҗәгать итү файдасыз. Заколотили из-за чего? Потому что тут мы когда открывали, тут ночевали как бы чужие люди, не жильцы этого дома. Вот. Мы их выгоняли много раз, говорили предупреждения, ругали их.
Потому что они тут, сломали, тут у нас находится счетовая. Моның өчен без акча түлибез ди бирдә яшәүчеләр квитанцияләрдәге сумма аз түгел, шәһәрдәшләргә һаман да кара күгәре һәм басылган су белән яшәргә туры килә. 2,5 года в туалете бежит вода, не переставая. Я когда позвонила в ЖЭКе мне сказали, мы сами устраняем. Позвоните, мол, это самое, как по объявлению, пускай и сами устранят. А для чего мы платим? Бомжи здесь живут, бичи живут, алкаши живут, мы за них платим. Я плачу 2500 за одну комнату. Узган җәй 16-да 6 йортында фаза, түбә яңартылган, электр үткәргечләр алмаштырылган һәм вентиляция чистартылган. Вилю идарәче компаниясе йортта башка ремонт булмаячак дип хәбәр итте. На сегодняшний день задолженность дома по жилищно-коммунальным услугам составляет 1 миллион 680 тысяч. О каком ремонте мы не можем рассчитаться с ресурсниками? У нас сейчас суды идут как по водоканалу и по тепловикам, то что мы им должны денежные средства. Чыбыкларга килгәндә бу халыкның шәхси җаваплылыгы дип хәбәр иттеләр торакчылар. Әлегә бирдә яшәүчеләргә аларның проблемалары хәл ителер дип өметләнергә кала. Лилия Гатина, Диана Муллерова, Ойдар Мусин, яңалыклар. Шолыда мәрхүмнәрне яңа зиратка җирли башладылар. Зират молодежныйдан ерак булмаган җирдә урнашкан. Шул рәвешле шәһәрдә җирләү өчен урын җитмәү проблемасы хәл ителде. Зиратта каберләрнең табу өчен махсус электрон сервис эшли башлый. Татарстанда әлеге бу система Казан шәһәрендә генә кулланыла. Толырак хәбәрчебез материалында. Яңа җирләү урынын тимер юлга якын булган иске зират артында булдырганнар. Хәзерге вакытта бирдә 150гә якын кеше күмелгән. Зиратның үзенчәлеге буларак ул Европа стандарты нигезендә коймаларсыз булачак. Территорияның гомуми майданы 85 гектарны тәшкил итә. Шуларның 40-ы православие өлешенә, 40-ы мөселман өммәтенә булып бирелгән. Если здесь чисто и прибрано, то есть это нормально. А если везде в одних заборах и не покрашены, и, допустим, это уже не эстетично. Лишь бы чисто было все. И все. То есть подъезд был, подъехать в любой момент можно. То есть дождь, чтобы не влиял, грязища не было этой. Зират эшчесе сүзләренә караганда, соңгы вакытта мәрхүмнәрнең саны кимегән, көненә 7-8 кеше җирлиләр. Каберлекләр территорияның уртасыннан башланып киткән. С этой стороны только православная, с той стороны будет мусульманская. А, мусульманская с той стороны. А там уже тоже захоронение? Есть захоронение, да. А сколько там? У них поменьше, чем у нас. Көн сайын шундый санда җирләүләрне башкару берничә көннән соң каберлекләрне табуны кыйнлаштырырга да мөмкин. Шуңа күрә тиздән зиратта махсус электрон сервис эшли башлаячак. Электрон система җирләнгән урынны тиз һәм мәшәкатьсез табарга ярдәм итәчәк. Данная система удобна для поиска захоронений. Люди заходят на сайт и находят своих родственников. Система привязана к геолокации Яндекс.Карты. Систему планируют запустить в середине марта или в конце марта. Электрон сервистан тыш зиратта сектор һәм ряд соннары белән механик күзәтчелек буйлачак. Һәр хәбәрләрнең үз соны була. Территорияны экономияләү максатларында утыргычлар соны киметеләчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз. Приглашаем на всероссийские выставки «Машиностроение, металлообработка, металлургия», «Сварка, автопром», «Автокомпоненты 2021». С 10 по 12 февраля. ВЦ «Экспокама». Подробности на сайте expokama.ru. 6 марта. ДК «КамАЗ». Легендарная и загадочная группа «Белый орел». Телефон 54 34 45. С 28 января по 7 февраля. Экспокама. Продажа алтайского меда. При покупке 3 килограммов меда, 1 килограмм цветочного меда в подарок. 3 литра цветочного меда, 1000 рублей.